بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allahu Teala adam balasını şuşu dünyada şatlanıp, kuanıp, tegizlik bilen yaşasın için yaratkan. Elbette, bütünümüzün de matur gına, tanış gına yaşayısı kile. Lakin şulay da kaygı haseretler kilip dururga mümkün. Tırmıştın türlü yağı var. Ol tege ekiyetteki kibikine rahatlanıp, bütün avurmayşa, tırmıştın lezzetini көріп yaşap, tegizlikte xatının bilen, yaki irin bilen birge qartayıp ülsen, bağların yanında bulsa, ol çından da ekiyeti bir tırmış muciza bulur idi. Lakin muhtaram kardeşler, adam balasının neşuşu kaygı hasret körüleri baradık özünden gene tıra. Ne için degende, buna biz aytik hazırki zamanda kaygı hasret kilerdi biz. Nidir xavuf xatar kiledi biz. Ol bit her vakit bulgan. Elik de bulgan, hazır da var, kilecekte de bulacak. Muhterem kardeşler, dünya özgermi. Zamana özgermi. Hatta Allah-u Teala Kutsi hadisinde eyte zamananı sükmegiz. Zamana ol mindi. Yani Allah-u Teala özün eyte min zamanadı. Çünkü ol vakitni zamananı barlıkka getirgen. Үзгәрә мөхтәрәм кардәшләр безнең заманага, дөньяга, бәла казага, куанычка, шатлыкка мөнәсәбәтебез. Менә хәзер бу вакытта күп кенә кешеләр депрессия кичерәләр. Бу сүз чыннан да безнең соңгы вакытта телебезгә бик үтеп кирде, без аны еш кулланабыз. Хәтта махсус табиблар да бар кешене депрессиядан дәвалаучы. Психологлар, алар янына баралар, сөйләшәләр, күңелләрен ачалар. Алар үз чиратында киңәшләр бирәләр, инде булыша алмаган кешегә дарулар язып бирәләр. Тынычландыручы яки ниндидер якы дарулары. Һәм чыннан да күп кенә кешеләр шушының белән интегә. Хәтта галимнәр дә әйтә, кешенең бик күп авырулары, яртысыннан артык 80% авыруы менә шушы нервыдан килә. Кешенең борчылуыннан, депрессиясыннан. Икенче төрле гарәпчә әйткәндә калак дип әйтәләр. Ягъни йөрәгенең тыныч булмавы, күңеленең тыныч булмавы. Моның сәбәбе нәрсәдә соң? Моның сәбәбен без күрәбез тышкы күренештә генә. Мәсәлән, эшебез безне канәгатьләндерми, депрессиягә китәбез. Балаларыбыз өметебезне акламады, депрессиягә китәбез. Яхшы машинада йөреп булмый кеше кебек, депрессия. Хезмәт хакы бик күп түгел, депрессия. Каягына нинди генә чиракны алсак та, без карыйбыз менә шушы дөньяда депрессиягә безне китерә торган сәбәпләргә. Сәбәп безнең үзебездә. Шушы әйберләргә мөнәсәбәттә, карашта. Әгәр пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне карасак, ул депрессиягә бирелеп, иеннән чыкмыйча, бәлки әле үз-үзенә кул салырга тиешле булган иң беренче кешедер дөньяда. Ни өчен? Чөнки 40 яшьтә аңа пәйгамбәрлек килә. Кеше бу яшьтә инде үзенең тормышының җимешләрен ала башлый, рәхәтләнеп куйган бизнесын белән ләззәтләнә башлый, ял итә башлый, чит илләргә йөри башлый, аңа пәйгамбәрлек килә. Ул тормышын яңа баштан башлап җибәрә 40 яшендә. 40 яшендә ул үзен бөтен кабиләсенең, бөтен гарәпләрнең дошманы итеп куярга мәҗбүр була. Бөтен кеше дә аңа каршы чыга, шәһәре белән. Менә уйлап карагыз әле шушы хәлне. Депрессиягә бирелмәслекме әгәр дә сине шуның кадәр кешеләр яратмаса? Сәбәп бар. 50 яшендә булганда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әтисенең абыйсы үлеп китә. Хатыны үлеп китә. Шулай ук аңа бойкот игълан итәләр. 3 ел буе шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәм аның гаиләсенә беркем дә ашарга сатмый һәм алардан сәүдә малы алмый. Алар яфрак кимереп, таяк кимереп йөри башлыйлар.
Депрессияга бирелерлекме? Бирелерлек. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне 53 яшендә куып чыгаралар туган иленнән, туган шәһәреннән, йортыннан. Бер нәрсәсез чыгып китә. Һәм бара үзенә бөтенләй таныш булмаган кешеләр янына, һәм бөтенләй таныш булмаган шәһәргә күченеп килә. 53 яшендә, 23 яшендә түгел. Депрессияга бирелерлекме? Бирелерлек. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бөтен баласы да үзе исән чагында вафат була, Фатимадан кала, радиллаһу анха. Ул күмә үзенең 5 баласын күмә. Мөхтәрәм кардәшләр, депрессияга бирелерлекме? Бирелерлек. Инде яңа шәһәргә күчкәчтен рәхәтләнеп, эшне куеп, ләззәтләнеп яшим генә дигәндә, шушы шәһәр читендәге булган гарәпләр, бәдәви кабиләләр аңа каршы сугыш игълан итәләр. Аны дошман күрә башлыйлар. Депрессияме? Депрессия. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дөньяда иң бәхетле кеше була. Шушы сәбәпләрнең берсе дә аны депрессияга илтми. Ни өчен? Чөнки аның Аллаһы Тәгалә белән мөнәсәбәте дөрес һәм иманы нык була. Менә безнең дә иманыбыз булмау сәбәпле, яки нык булмау сәбәпле без бу сәбәпләрне проблема итеп күрәбез. Ә бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мин гаҗәпләнәм мөселман кешесенә", ди. Куаныш, шатлык килсә, ул шикр кыла, савап ала, ди. Кайгы, хәсрәт килсә, сабыр итә, савап ала, ди. Ягъни безгә нәрсә генә килсә дә, куаныш, шатлык киләме, кайгы, хәсрәт киләме, булар бөтенесе дә безгә савап кына. Нәтиҗәсе аның безгә савап. Шуңа күрә иманлы кеше кайгы, хәсрәт килгәндә дә ул Аллаһка шөкр, әлхәмдүлилләһ, мин әле бу очрагымнан савап кына алам дип куана. Депрессияга бирелә алмый ул, чөнки бу аңа шатлык китерә. Ул савапның нәрсә икәнен белә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әгәр кеше бер савапның кадерен белсә, аңласа, ди, шатлыгыннан аның йөрәге ярылыр иде", ди. Ә безгә Коръәннең бер хәрефен укыган өчен генә дә 10 савап бирелә. Без 10 тапкыр йөрәк ярылырлык шатлык, куаныч кичерәбез. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шулай итеп, әгәр дә мөнәсәбәтебез үзгәрсә шушы дөньяга, без үзебезне бөтенләй икенче төрле хис итәр идек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең бер хадисендә әйтә: "Бар минем шундый кылларым", ди. Әгәр дә алар бай булсалар гына иманнары дөрес булыр, ди. Шуңа күрә мин аларга байлык бирәм, ди. Бар минем кылларым, ди. Алар фәкыйр булсалар гына иманнары дөрес була. Шуңа күрә мин аларга байлык бирмим, ди. Бар минем кылларым, алар авыру булсалар гына иманнары дөрес була, ди. Шуңа күрә мин аларга авыру бирәм, ди. Ә бар минем кылларым, әгәр дә алар сәламәт булса гына, аларның иманнары дөрес була, ди. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә: "Мин кешенең йөрәген нинди икәнен беләм һәм аңа тиешлесен, лаеклысын бирәм", ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә үзебезнең яныбыздагы хәлне үзгәртәсебез килсә, безгә үзгәртергә кирәк йөрәк халәтен. Әгәр дә бай буласың килсә, йөрәгеңне байлыкка әзерлә. Ничек итеп? Байлык килгәч, үзеңне бозылмаслык итеп тәрбияле. Әгәр дә син үзеңне сәламәтлеккә әзерлисең килсә, сәламәт булгач, гыйбадәт кылырлык итеп үзеңне тот. Аллаһы Тәгалә сиңа бирер лаеклысын. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, мөнәсәбәткә без карашыбызны үзгәртү белән безнең депрессия булмый. Чөнки һәр хәлдә мөселман кешесе өчен ул плюс, ул аңа савап кына булып бара. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесенең икенче бер каралы бар депрессиягә каршы, ул да булса, бу дөньяга артык өметләр багламау. Чөнки нәрсә ул депрессия? Өметләребезнең акланмавы. Әгәр син бу дөньяга артык өмет багыламасаң, демәк синең депрессияң булмый. Син белеп торасың бит. Син белеп торасың, алгансың икән машина, ул фани мал, демәк ул ватыла, бызыла, чири. Син белеп торасың, бар икән балаларың, алар фани, үлеп китәргә мөмкиннәр. Син белеп торасың, бу дөньяда малың булса, аның кемгәдер күчәчәген яки юкка чыгачагын. Менә шушы дөньяга артык өметләр багламау, төп йортыңны ахирәт итеп белү, тану һәм шуңа ышану, ул, мөхтәрәм кардәшләр, безгә иксез-чиксез күңел тынычлыгы һәм бәхет бүләк итә. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.